Үсеп җиткәч, чит җирләрдә йөртә безне язмышлар. Хәтерлисезме, безнең халкыбызның әнә шундый бик матур бер җыры бар. Ләкин язмышлар читкә чәчсә дә, безнең татар халкыбызның уллары, кызлары әнә шул чит җирләрне үз итеп, әнә шул төбәктә затлы шәхесләр булып үсеп җитешәләр. Бүген кунагыбыз да әнә шундый мөхтәрәм шәхесләрнең берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз чит җирдә дип әйтергә хәтта телем дә әйләнми, чөнки ул төбәкләр инде күптән үзебезнең якын татарыбыз яшәгән зур төбәкләрдән килгән кунагыбыз. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, Ульян өлкәсенең ат казанган матбугат хезмәткәре, Яңа гасыр телерадиокомпаниясының Ульян өлкәсендәге филиалы җитәкчесе һәм әлеге төбәктәге татар милли мәдәни автономия рәисе Рамис Фарук улы Сафин бездә кунакта. Исәнмесез. Сезнең регалияларыгыз шундый җаваплы хезмәтләрегез бик күп. Әле мин барысын да санап чыга алмадым. Әңгәмә барышында без бетсезләрне дә сөйләрбез. Бәлкем минем шушы тапшыру башында әйткән сүзләрем сезгә ошап та бетмәгәндер, чит җирләр дип. Чөнки Ульян өлкәсе күптән сезгә чит түгел бит, шулаймы? Әлбәттә, дөрес әйтәсез. Беренчедән, инде ул борынгы Сембер төбәге, Сембер ягы ул безнең татар җирләре булган бит инде. Болгар җирләре, сез чынлап та дөрес әйтәсез. Ул хәзер инде менә безнең арада ерак түгел бит. Ульян белән Казан арасы ни бары 240 чакрым. Шуңа күрә дә Татарстан һәм Казан белән аралашып яшәү безнең инде бик тыгыз бәйләнгән, тыгыз эш алып барыла. Мин үземне менә сез әйтеп биткәнчә читтәге татар дип тә санамыйм безнең качакта. Үзем Татарстан егете булганга микән, Казан якын булган микән, инде мин анда менә үземне Семберле дип йөрим. Чын мәгънәсендә анда туып, анда тамыр җәйгән, анда гаиләле булып, башлы күзле булган кеше буларак, менә шушы төбәкнең кешесе дип саныйм. Һәм андагы татарлар да мине шулай кабул иттеләр. Сез Татарстанныкы дидегез, төгәлрәк кайсы төбәктән, сез кайсы яктан? Мин үзем чыгышым белән үзебезнең республиканың Апас районы Урта Балтай дигән авылдан, бу авыл инде танылган авыл турында әйтеп битәргә яраса, чынлап та менә. Ярый, әлбәттә, ничек ярамас. Авыл, безнең Урта Балтай авылы, Түбән Балтай, Югары Балтай авылы бар. Менә ни өчендер безнең Урта Балтай авылын элегелектән кәгазь башмаклар дип йөргәннәр. Чөнки алар безнең мәдәниятне, сәнгатьне яратканнар. Шуңа күрә шулай йөрткәннәр дә. Ни өчен кәгазь башмак? Сорау туарга мөмкин. Менә теге элеккеге заманнарда, хәерчелек заманында бит инде алар бәйрәмнәргә бара торган булса, Сабан туйга, Кушкапка бәйрәм бар, бездә шуңарга бара торган булганнар. Мискин инде аякларына киергә әйбер булмагач, чабатаны кигән аягын арбага сузып салган, икенче аягына матур иттереп кәгазьдән чәчәкләр нитеп ясап алсын салдырып барган арбадан. Ул тегендә килгән башка кешеләргә күренгән ничек матур каранчык матур киенеп киләләр икән. Шуңа күрә безнең авылга шундый матур исем кирип калган балтайлар алар кәгазь башмаклар дип. Менә безнең авылның мәдәният йортында бүгендә бик матур музей эшләп тора, һәм шунда түр башына кәгазь башмак та ясапканнар, шундый матур итеп бизәкләр белән бизәкләп. Безнең авыл бик матур җирдә урнашкан, тау сыртында. Безнең, сез беләсезме, чишмә су белән мунча керәләр. Калонкалардан безгә чишмә суына килә. Тау башында чишмәләр. Аннан соң шуны әйтәсем килә, авыл халкына рәхмәтле, чишмәләрне карап, чиш тартып торалар. Шунысы анда килсәң, шул кадәр дә кызыклы авыл, матур авыл. Барып күрергә кирәк сезгә аны безнең якларны. Җәй матурында. Әйе, чөнки гомумән безнең Татарстанда, Башкортстан якларында, Ульян өлкәсендә дә матур авыллар бик күп. Мин игътибар иткәнем бар, чөнки менә татарлар яшәгән авылларда, алар бигрәк тә нурлы, якты, алар аны шундый тизек матур итеп тоталар. Безнең халкыбызның тагын бер матур үзенчәлеге. Дәвам итеп әйтәсем килә. Димәк, шушы авылда сез гаиләдә ничә бала идегез? Янигез турында сөйләгез әле. Аңа сөйләп килсәң, озак итеп сөйләргә була, әлбәттә. Чынлап та мин гаиләдә төпчек бала булып туганмын. Әти белән әни. Ничәнче бала инде? Мин 5нче булып туган. Субханалла. Миңа кадәр беренче апа, аннан соң абый, аннан соң ике гизәк, Назира белән Дамира булганнар. Алар 63нче елгылар, алар кызган шакарчы 1 яшендә вафат булалар. Мин кайчакта уйлыйм, гөнаһтыр да инде ул. Әгәр дә алар вафат булмаган булса, мин бәлки бу дөньяга килмәгән дә булырым. Алардан соң 65нче елда мин дөньяга килгән инде. Менә шуңа күрә бүгенге көндә кызганычка каршы мин бер үзем калдым, беркем дә юк, әти дә, әни дә, апалар да. Соңгы туганыбызны менә моннан 6 еллык җирләдек. Менә бүгенге көндә фотоальбомнарын карап торам да, йылдызлар килеп китә. Гаилә белән төшкән фотоларны карыйсың да, 8 кеше баскан, әби дә, әни дә бөтенсе басканнар. Шул арасында 4-5 яшьлек мин басып торам, җылмаеп. Бөтенсе менә минем артта торган кешеләр, берсе дә юк. Шундый кызганыч булып китә кайчакта.
Үземә дә. Енді әти белән, әти безнең радио зилдашлары гомер буе. Мин шуңа күрә безнең ишек алдында һәр вакытта радио сөйләп тора иде. Татарстан радиосы һәр вакытта да безнең бәдрәфкә кадәр урамдагы радио сөйләде. Әтигә белеп торырга тиеш, радио сөйлиме, әллә юкмы? Иртәнге 6-тан төнге 11 яртага радио сөйлидер. Радио туктап калса, әти тиз генә йөгереп барып, яңадан аны включать итәргә тиеш була иде. Тамыш бөтен авыл, безнең авыл гына түгел, 5 авыл тыңлый ол радионы. Шуңа күрә мин бүген искендә дә, үземдә дә Ульяновскида яшим, үзебезнең йортыбыз белән минем ишек алдында Мунчада һәр вакытта радио сөйләп тора, Болгар радиосын тыңлыйбыз һәр вакытта да. Менә минем укганга сиңгән инде ул. Әни эшлиде безнең үзебезнең әйттем бит, зур авыл иде. Участок больницасында бар иде бездә. Шул участок больницасында аш пешерүче булып эшләгән гомер буе шунда аш пешерүче булып эшләде. Мин әл хәтеремдә шул 4-5 яшьләр булган бер инде әнигә ияртеп китәдер инде иртәнге 6-да инде ул 5-тә китәдер. Мин дә уятып чыгып китәдер. Там идек эш калмый. Мин әнигә пишне ягып җибәрәдер иде. Аннары завхоз бар иде, шунда продуктлар азык-төлек бирә торган пишнең капкачына аяк терәп утырадыр. Эй, Ходаем, мин Алла бага булсам, булай салкын бирмәс идем, сөйләгәннәрем әле бүген дә хәтердә. Менә шулай балачаклар узып китте. Менә бу балачак. Һәр кем үз балачагын төрлечә искә ала. Авыр да, катлаулы да, бәхетле дә, бәхетсез дә дип сөйләүчеләр бар шушы менә студияда. Сез үзегезнең балачагыгызны ничек телгә алыр идегез? Бәхетле, рәхәт балачакмы? Яисә инде кыенлыклар булдымы? Замира, мин әйтерем, иң бәхетле балачак миндәдер дип. Беренчедән мин төпчек бала идем. Шуңа күрә хезмәтнең теге зур хезмәтләр миңа алга тимәде. Мин урманда утын кисеп, утын ватып йөрмәдем. Өйгә кайтканы вата идек, ташы идек, ансын кисә идек без. Шуңа күрә күп хезмәтне абый апага туры килде безнең. Тәрлекләр янда эшләүләрен бөтенсендә мин. Аннан соң мин үстем кичкенә булгач инде мин өйдә калайдым бит инде. Төпчек бала кичкенә чактан хәтерлим, әби белән үстек без. Әбием бар иде. 99 яшына җитеп үлде ул. Һәм шуның 25 елын ул сукыр иде. Ул әбине карап, теге ашатып, эчертеп тору, тулысы белән минем истәдисәк тә ялгыш булмас. Әтиләр кайткан эшкә мунча кан булсак, без әбине инде мин әбине мунча кертергә тиеш. Мин аның белән керүдә түгел, анарга илтеп куя идем сукыр әбигә, бер ягына бер тазик белән су куя эләгән белән, икенче ягына икенчесен комганын, сабынын, мунчалысын куеп калдырам. Ярты сәгать 45 минутлар шулай китеп торасында мин барып әби син әзермәл дип барып алайдым. Мунча ерак идән. Мин аны сукырга күрә шанага утыртып кайткаладыр, тирис түгә торган шанага утыртып. Андый булмаганда, жол булмаган, кичек тарырак жол булганда, мен җилкәмә утыртып кайта. Ул мине кычаклап муеннан тадыр и гел теләк телидер ул миңа. Һәр вакытта телидер. Мунчадан кайтканда да иртә торгачта теләк телидер ул миңа. Никтер башкаларга түгел, миңа телидер ул һәр вакытта. Улым һәр вакытта да урынның түрдән сүзең үрдән булсын дип сөйләдер. Һәр вакытта шундый бәхетле бул, тәүфиклы бул дип. Мин уйлыйм һәр вакытта нинди уңышлы килсә, бу минем әбинең теләгедер дип. Уку йорты бетерүдән башлап армият хезмәт итүдә, анда да җайлы хезмәт иттем, мин шундый эләктем. Аннан кайтып университетка керү, эшкә урнашу, Казанга кайту, Казаннан кире мине губернатор Ульянга чакырып, шундый эш эзләп йөреп, мин кая барырмын икәнне калтырап утырганым юк. Мин кешеләр тиз уртаклык табалам, сөйләшәм, шуңа күрә әбинең теләкләре. Мин әйтәсем килә. Тамашачылар, бүленеп кенә, бүлдереп кенә әйтим әле. Чыннан да ул менә телибезсәң теләк дигән сүз бар бит, әйбит. Балаларыгызга да теләгез, үзегез дә сорагыз, менә чыннан да әти-әнинең теләге, әби бабайларның теләге кабул була. Гомумән менә соң вакытта бит инде менә безнең Кадрия Рәисенең Ак Калфак оешмасы җитәкчесе менә әбиләр турында төрле очрашулар узыра, төрле форумнарда ул сүз күтәрә әби тәрбиясе турында. Әби тәрбиясе кирәк. Бүген көндә ул без аннан читләштек әлбәттә. Иләнәләр дә китәләр читкә. Әби тәрбиясен алыр өчен әби янда торырга кирәк. Ул атнага бер кайтып кына әби тәрбиясе алып булмый. Аның янәшәсендә булырга кирәк, аны өйрәнергә кирәк. Менә яшь чакта истә калмый аның сүзләре. Алыгая уйлыйсың, нинди гыйлем булган икән минем әбием дип уйлап йөрим аны. Шуны аның сүзләре. Мисал өчен, күршегә кунаклар килә икән, җигереп кермә. Кеше юлга җыена икән, аның янына чыгып басып тормагыз. Юл аркылы чыкмагыз. Сез әйтерләр, юл булмаса, менә юлыбызны шул аркылы чыккан дип. Тәрәзә төбендә стелдә әйберләрне калдырмагыз, каплап калдырыгыз, шайтан аягын тыгар дип. Менә шуңа күрә әби тәрбиясе, әби бабай тәрбиясе бик кирәк ул. Менә аны мин әйтер идем, җәйләрең генә булса да, 2 айга гына булса да, әби бабай янына кайтарга кирәк. Аларның тәрбиясен, аларның теге тормыш акыллыкларын өйрәнеп калсыннар иде. Шулай, сүздә юк. На студияга килеп керү белән, мин игътибар иттем менә шушы картинага. Шул хәтлек җылылык, шул хәтлек нур бөркелә менә бу рәсемнән. Минем шушы капкадан кирип, шушы өйгә тәрәз төбенә кирип утырасы килә шушы өйгә. Бу сезнең туган йортыгызмы? Бу нинди? Бу минем туган йортым, шушы Орта Балтай авылында тора.
Кызганычка каршы инде мин еш кайтып йөреп булмый. Менә быел гына рәшәткәләрен яңарттык без аның, һәр бу рәшәткәләр калмады. Беләсез, Замира, мин моны махсус ясаттым. Мәйтәм бу йорт бер заман ишелер, бәлкем без аны сүтербез дә, яңасын ясарбыз дигән теләкләр дә бар, мөмкинлек булса. Мин моны ясаттым балаларга истәлеккә калсын дип. Бездән соң без бит мәңгелек түгел, бу калыр. Иләрне элеп куймасалар да, сарайда булса да, кайда мунча чыланда булса да элеп куярлар, чыгарып атмаслар, шундый матур рамлы картинаны элеп куярлар да күрләр. Чөнки алар бу йортны күрделәр, беләләр. Менә мин бу йортка кайтып йөрим, бабай тарадыр дип. Бу бик шәп идея. Мин дә менә үземне күңелемә салып куйдым әле. Мин дә шулай ясатам әле. Әлбәттә. Чөнки менә әле минем туган йортым, сезнең туган йорт, карагач та күңеле шул хәтлек җылы булып тора. Чөнки рәсем инде ул, картина ясаган, андан инде бар җылылык бар, фотосурәткә караганда. Үзеңнеке, үзең йөргәндә, теге табигать күрешегенә түгел, кайындыр уйлап чыгарган, фантазия белән ясалган түгел, рәсем түгел. Бөтен төсләренә кадәр тур китереп ясаган olan, сары капка, веранда менә шундый төстәрәк безнең. Менә бу йортның бөтен тәрәзә, капкачларын, тәрәзәдәге бизәкләрен бөтенсен мин буйдырым, җәйгә чыккач, 2 елга бер буятадыр, яки бик авыр хезмәт иде ул. Аны бит чәчәген берсе яшел, берсе ак, берсе зәңгәр, туры истесенә менмәскә дә тиеш. Тирләп пешеп, тирләр агызып буйдырым. Һәм безнең күршедә тарадыр иде. Ялгыз гына балаларсыз Мәсүд апа белән Газиз абый, ул мине күрәдер иде. Рәмис безнекендә буяп бирсен әле, ул миңа әзме күп акча да бирәдер. Мин аларның кында буйдырым. Мәсүд апа килеп карап китәдер иде, Рәмис безнекендә яңартырсың инде дип. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Рамис Сафин, Ульян өлкәсенең мөхтәрәм шәхесләренең берсе, Татарстан җегете. Без нәкъ Татарстан дигәннән бала чагы турында, аның туган йортына, әти-әниле чакларына сәяхәт кылып алдык. Алга таба мәктәп еллары. Бала чак мәктәп еллары. Сез шушы журналистика белән һәм гомумән җәмәгать эшлеклелеге белән мәктәптән бала шөгыльләнмәсә, ул кинәт тора салып кына булмыйдыр. Мәктәптән үк киләдер алай бит. Сәмира, син акыл ияседер, чынлап та шулай, менә шуны уйлап торам. Әгәр дә бала чактан ул бирелмәсә, менә иҗтимагый эш ул аны иретеп булмый, ул кеше хәрәкәткә кереп китеп булмый. Безнең авыл мәктәбе, урта мәктәп иде, ул безгә башка авыллардан килеп укыйлар иде, мәктәп зур иде, укучылар күп иде, 3 класс иде, без укып бетерген, В класс иде. Мин В классында укып бетердем 9-10 классны. Һәм әйтергә кирәк, 1 класстан алып мин иҗтимагый хәрәкәттә идем. Пионерда, октябрь вакытында да, пионерга кергәч тә, комсомолга кергәч тә, мәктәптә дә безнең укытучыбыз Алсу апа бар иде, Сафина. Ул безнең һәр вакытта җәмәгать эшенә бик нык тарта иде. Хәтерлим әле, менә дискотекалар оештыра идек көннәрендә инде. Бер заман безгә тыйдылар, дискотека гына булмасын, ул тематический булсын дип. Шуннан соң без малайлар белән кызлар белән очрашасы килә бит инде, бийсе килә, уйныйсы килә дигән кебек. Без уйлап таптык, дискотека башлар алдыннан ниндер тема булса доклад сөйләргә. Доклад сөйләргә кеше бар, тарих укытучысы, минем балачак хатынның әтисе, ул завуч булып сөйләде, урыны җәннәттә булсын, Хайдар абый белән сөйләшәбез. Хайдар абый бүген Сталинград сугышы турында бер әтерле доклад сөйли алмасын микән, бер 15 минутлык кинолар да күрсәтеп булар иде. Ул мискин папкасын тотып киләдер, укыйдыр безгә докладны, аның көтеп утырасың, кайчан бетерә икән дип. Аның доклад бетерүе була, ул әкренне калтыр-калтыр кыштыр-кыштыр кайтып китер иде, и без давай музыка куйып идек. Шуннан башка безгә рөхсәт итмиләр иде. Гомумән төрле конкурслар, стенгазетлар чыгаруда без һәр вакытта бик тырыш идек. Аннан соң армия киткәч тә мине куйлар стенгазетада редактор итеп, боевой листок чыгарайды. Язуым бик матур, шундый каллиграфический язу. Шуңа күрә мин һәр вакытта да стенгазетаның редакторы идем. Аннан соң армияда хезмәт иткәндә мине куйлар каптёрчык. Каптёрчыгында ул бөтен батареяның бөтен малы җыелган, бөтен киемнәр, бөтен мал шунда җыелган. Һәм мин наряд язадыр идем солдатларга. Аннан соң безнең старшина бар иде. Ул укыйдыр югары партия мәктәбендә заочны. Һәм шуннан миңа бер заман алып кайтып тутырды 54 том Ленин томнарын. Мондый конспектларга кирәк ди. Мин бер караңда уйлыйм, 54 аны укып чыгарада кирәк микән дип. Яры миңа нинди айырма. Иде җылда утырасың, Монголияда хезмәт иттем, салкын җир иде. И мин һәр ел сайын аның 8 дәфтәр, общий дәфтәр тутырып язадым конспект. Ленин томнарын 54 томында укып чыктым дип әйтмим, күчереп язайдым. Менә шуңа күрә ул вакытта да миңа иҗтимагый эш туры килде. Аннан соң армиядан кайткач инде журналистика укырга кирдем мин. Укыган вакытта да мин студсовет председателе итеп сайлап куйдылар. Менә беләсең, Замира, мин Казан дәүләт университетында
очный рәвештә 3 кенә юл кып калсам да, минем иң кызыклы юлларым берсе булып калды. Бүген дә без группалашлар аралашып яшибез, шул кадәр кызык. Менә мин Казанга килсәм, иртә торам да үзебезнең яшәгән Гадел Кутуй урамында 2нче А йортына барып, аннары Рамилә хатыным яшәгән Красный позиция урамына барып, менә шул тулай тракларны карап киләм, туктап карап торам, шунда йөргән мизгелләр бүген дә истә тора минем. Һәр бер сәяхәткә барган кебек барып кайтам. Инде без утырткан агачлар да бик зур булып үскәннәр, инде 6нчы катка кадәр күтәрелгәннәр алар. Без заманда утырткан идек мәсәлән студия шән вакытта. Гомумән сагынып сөйләрлек күп вакыйгалар калган. Гомумән мин тормышыма һәр вакытта канагат, миңа һәр вакытта да уңышлы килеп кенә торды. Субханалла, күз тимәсен, гел шулай булсын. Менә сез хатыным Рәмилә дип 5 кына телгә аласыз. Сез шул хәтлек яратып өйләндегезме хатыныгызга? Яратып өйләнгәнегез күренеп тора инде, әлбәттә. Кайчан таныштыгыз сез аның белән? Миңа 57 яшь, хатыным белән танышканга 54 ел. 3 яшьтә булган. Әйткәнемчә, менә без икебез дә бит бер авылдан, безнең шундый авылга киткән дип әйттем бит инде. Безнең балалар бакчасы да бар иде. Анда бик матур йортлар, шундый бүлмәләр иде бүгендәй хәтеремдә. Һәм мине балалар бакчасына мәгәендә иртәрәк китергәннәрдер. Рамиләгә караганда, Рамиләнең килгән көне улдыр дип уйлыйм мин аны. Шундый кичкенә генә кыз, шундый не матур, шундый челтәрле трусиктан иде, аппак иде ул мин хәтеремдә. Алар Харискә чире әтиләр безнең аны ди Болгариядән кайтканнар, ана яннары бер кофтап кайтканнар иде. Менә шул көннән бирле без Рамилә белән һәр вакытта да бергә, балалар бакчасына бергә йөрдек, концертларда бергә катнаша идек. Менә Мәктәптә дә бергә. Аннары мәктәпкә 1нче класска бергә бардык. Аннарсын инде 9нчы класска кадәр бергә укыдык та, 9нчы класстан инде аерылар төрле классларга. Ул Б классында иде, мин В классында укыдым инде. Аннан инде без аның белән абыйлы сеңеллек кебек иде һәр вакытта да. Бернидә теге ярату хисе дә юк иде. Миңа ул кичкенәрәк булган буйга ул миңа ничектер һәр вакытта да сеңлем кебек карый идем. Бер инде бүген әйтергә ярый, университетта укганда егетләре бар иде, нидә бүген дә исемнәре хәтеремдә. Егетләр әйткәләшеп алып, үпкәләшәләр дә. Миңа киләр, без барып кайттык әле, без әйткәләштек бит җайлар дип, без барып барадырык. Сез араларын җайлап кайтасызмы? Дипломат кебек аларны җайлап кайта идем, мәш әйтеп. Шундый кызыклы нәрсә дөньяда була икән ул. Менә бер мизгел мен шул эшне дә куям. Мин хәтерлим, аңа менә шундый чын күңелдән гашык булган көнемне без Казан буа поездында, пригородный поезд, кызыл поезд иде ул. Ял көнне кайтып, җомга көнне, шимбә көнне кайтып, якшәмбе көнне китәбез. Мен шунда барганда без алмайлар бергә җилешеп чыгып утырабыз, поездга керәбез, ике станциядә узмыйбыз, инде ашарга җәеп куябыз, җомыркалар, нәрсәләр биргән, шуларны куеп. Менә шунда Рамиләгә күзем төште, шунда карап куйдым ягъ, менә шул мизгелне, мин уйлыйм, бүген дә үзенә әйтәм, менә шул поездда барган мизгелдә мин гашык булганмындыр дип. Булай теге алдан сөйешеп, яратып йөргән хәтерем. Менә шул мизгел бөтенсен хәл итте дип уйлыйм. Менә минем өчен, минем йөрәккә кереп утыру аның шул булды. Бүген дә ул миндә һәр вакытта да якын итеп, яратып, классташым гына түгел, мин әйтәм бит, сеңлем кебек тә якын иде ул. Кадерле кеше инде. Кадерле кеше. Ул Рамилә ханым кайчан гашык булган, сезгә сөйләгәне бармы? Ул аны сөйләгәне, ул әлдә ни дип теге искә төшерә. Мин аңламыйм да, яратам микән, яратмыйм микән дип уйлап куя, сөйләп куя ул. Тормышта мин уйлыйм, менә кызыма да әйтәм, тормышта нидә гомер иткәндә ир ярату күбрәк булса яхшырак. Хатын кызга үзенең яратуын белдермәсә әйбәтрәк дип. Моны мин тормыш тәҗрибәсеннән чыгып әйтәм, журналист буларак әйтәм, кешеләр белән аралашканда да әйтәм, менә тона бирим. Менә мишәрләр бик зирәк халык. Айруча әбиләр, бабайлар менә сөйләшеп утырганда утырасың да, алар киңәш бирә һәр вакытта да. Менә бик күп сүзләр бар тормыш итү турында. Мен аларны теркәп барам, безнең блокнот томада һәр вакытта да. Әгәр дә бер күзеңне томаласаң, бер кылаңны томаласаң, ир белән яшәргә була. Телең белән башың дус булса, гомер итеп була матур дип. Мен шундый матур сүзләр бар. Мен шуңа күрә мен әйтим, ир күбрәк яратса, тормышта хатын кызга да яшәр өчен күңеллерәк тә, җиңелрәк тә һәм ире дә аларга хөрмәте күбрәк булар дип уйлыйм мин. Менә тормыш тәҗрибәсе күрсәтә. Дөрес фикер, әлбәттә. Әгәр дә сине ирең яратмаса, менә мин хатын кыз буларак әйтәм. Хатын кыз күзлегеннән чыгып әйтәм. Син үзеңне ничектер рушалап әйткәндә комплекс барлыкка килә. Комплекс теге неполноценности дигән әйбер бар бит, ничектер хатын кыз ул һәр вакытта да яратулы карашны тоеп, сизеп яшәсә, ул
ачыла, ул чәчәк ата, үзен шул хәтлек теге чын хатын-кыз итеп хис итә. Бик дөрес фикер. Туфан абый Миңнуллин сүзләре бар бит. Тормышта мәхәббәт кенә кирәкми, хөрмәт тә кирәк ди. Менә хөрмәт итеп иң мөһимнәрен ике нәрсәне менә истә торга кирәк. Димәк, инде сез хәзер гомумән алганда 54 ел бергә. 54 ел бергә гомер итәбез. Балаларыгыз, укулыгыз, кызыгыз бар Ике бала үсте инде, ике бала, бер малай да бер кыз. Алар инде бүген Казанда яшиләр. Кызыбыз инде узган ел кияүгә чыкты, тормышлы булды, Аллага шөкер, үзебезнең татар егетенә. Анысы да безне сөендерде. Нигә тормыш итү дәверендә мин балалар менә әйттегез, сез баягы гаиләдә тәрбия бирә кирәк, телне өйрәтү буенча дип. Әлбәттә безнең инде ул беренче чиратта иде. Хәтеремдә игә телефон керттеләр. Ульяновскка килгәч, 1-2 ай эшләгәч, ул заманда бик дефицит иде бит инде, телефон бар иде. И балаларга әйттем, безгә кеше шалтыратса телефон алуга исәнмесез дип әйтегез дип. А вдруг там русский? Мәтән ул җөблә татарларга шалтыратканны. Шуңа итеп өйрәттем. Һәр эшкә баргач тикшереп карыйдым. Шалтыратам, эштәге телефоннан кайсалы, исәнмесез дип сөйләр. Исәннәшәләр иде. Менә безнең шуннан китте. Тәрбия, менә шуннан бүген көндә рәхәтләндереп татарча да сөйләр, русча да сөйләр, инглиз телендә бик камил белә торган балалар булып үстеләр. Шуңа күрә тел белү бер кайчан да зыянлы түгел. Шулай. Бары тик мин уйлыйм, менә читтә яшәүче татар кеше буларак, телне гаиләдә генә биреп бетергә булмый. Аны мәктәптә балалар бакчасында дәвам итәргә кирәк. Ни өчен гаиләдә генә булмый? Чөнки 1000 еллык тарихы булган татар әдәбиятын, аның тарихын, мәдәниятын без беребез дә укып өйрәтеп утырмыйбыз. Аның җәлилләрен, тукайларын өйрәтергә кирәк. Шуның өчен мәктәп кирәк. Әлбәттә, сезнең фикерегез белән килешмәү мөмкин түгел. Тел өйрәтү гаиләдә дә, ул мәктәптә дә, бакчада да, җәмгыятьтә дә алып барылса, ул камил нәтиҗәләр бирәчәк. Камил нәтиҗәләр бирә. Менә сез 54 ел бергә дип әйтәсез. Мин һаман шул тирәдә фикерем. 54 ел. Бер-береңнән армыйсыңмы, туймыйсыңмы шушы? Яисә кирсенчә, инде ул кешедән башка яши алмас дәрәҗәгә җитәсеңме? Менә икенчесе дөресрәк, чынлап та туйдырмый да, ардырмый да. Һәр вакытта без бергә, безнең идә савыт-саба шалтырамый тормый. Безнең идә башлыча ул савыт-саба шалтыры эш аркасында. Бер тармакта эшлибез. Мин татар мәдәният автономия җитәкчесе, ул татар мәдәният үзәге директоры, без бергәләшеп эшлибез. Менә шунда ниндидер бер идеяны башлап китәбез дә, мин аныкына каршы киләм, ул минекенә, бер-беребезнекенә ышанмыйм. Менә шуннан мин диндә трамда китәм. Шуңа күрә безнең шуннан гына күп кешелек чыга. Булай шәхси мәсьәләдә, финанс мәсьәләсендә, торак мәсьәләсендә, балалар тәрбиясе мәсьәләсендә гомумән андый нәрсә булганы юк. Чөнки аларга мин проблема тудырганым юк беркайчан да. Ир кеше нәрсә бурычлы эшләргә мен аларга бөтенсендә тудырган. Безнең идә капчыгы белән песок тора подвалда, аны тора, бөтенсе кайткан, бөтенсе әзер анарга. Ул кибеттән әйбер күтәреп йөрергә тиеш түгел. Мин һәр вакытта да әйтәм, ир кеше идә үзен хуҗа дип әйтер өчен ул беренчедән шартлар тудырырга тиеш. Бөтен шартлар булса, шуннан соң мин хуҗа дип әйтергә тиеш дип уйлыйм. Балаларыма да әйтәм шуны. Шуңа күрә мин Рамиләгә авырлык тудырырга тырышмыйм һәм эшендә дә ярдәм итәргә тырышам. Әгәр дә кемдер аны нахакка рәнҗитә икән, эшендә дә мен бугазын чәйнәп батырып булып кайтам. Чынлап та ачу килә минем, әгәр дә аны хакка рәнҗетсәләр. Ул безнең бераз мен караган йомшаграк күңелле, хатын-кыз булган күрәме, бәлки тәрбия шундый булганмындыр. Бераз йомшак, шуңа күрә кайчакта бераз аны чимтәргә тырышарым. Аның әти-әниләре алдында, Ходай Тәгалә алдында аны саклаячакмын дип алганмын икән моннан 32 ел элек. Мин аны Ходай каршында да, әти-әниләр каршында эшләргә тиешмен. Бик дөрес фикер, бик дөрес фикер. Менә бу рамага игътибар итеп, безнең кунакларның әле бердә менә шушындый рама алып килгәне юк. Башмаклар төбәтәй. Бу кемнеке бу? Замира, мин сезне тапшырган һәр вакытта карап барам, чынлап та бик яратып карыйбыз. Һәм монда кемдер китап алып килә, кемдер башка төрле, әмма ләкин менә мондый алып килгәннәр, мин акиргә уйладым аны ни өчен. Бу безнең өчен бик кадерле яткар, бик хөрмәтле урында алып тора безнең өйгә килеп кергәч күз алдында. Бу безнең беренче балабызның беренче киеп йөргән ыек башы һәм беренче түбәтәе. Менә шушы ыек башны да һәм түбәтәйне дә безнең дәвәниебез Урта Балтайда яшәүче хатынның әнисе Мәриям Пагатина шулай эшләп биргән иде. Һәм анда менә уртада бер елок тора, ул бер елокка инде роддомнан биргәннәр иде. Анда язган ничә аның авырлыгы, буе күпме, 50 сантиметр, ничәдә туган, кайсы көне туган, һәм шул ниләр мәгълүматлар язылган анда. Һәм без аны мин уйлап җирдем, ничек булай элеп куярга, ничектер урын булмады. Менә шундый бер рамка килеп чыкты, һәм без аны элеп куйдык. Аны алмаз миндә үзе дә карый. Ничек шуны минем аягым булган икән. Ул кызык бит. Менә мин үземнекен рәхәтләнеп бүген карар идем, шуны иек башым булса дип. Бик матур.
Истәлек әлбәттә. Безнең балаларның шундый әйберләрен без һәрвакытта саклыйбыз, рәсемнәрен, бөтен эшләгән кул эшләрен, бөтенсендә безнең чарма башында урын күп, шунда меңзәбез дә куябыз. Динниклар һәрберсендә саклана, 2нче класстан алып 10нчы класска укыган динниклар да үзенең мәктәптәгеләр дә кызык бит ул. Менә еллар узгач, менә мисал өчен минем үземнең 5нче класстагы һәм 10нчы класстагы динник мәктәпне сакланган кызык. Әле мин малайга күрсәтәм, менә мин ничә укыдым, кара, 5ләр генә дип. Үзең ясап чыккан 5ләр дип әйтәдер. Шуңа күрә менә ул нәрсәләрне эшләргә кирәк дип уйлыйм мин. Балаларга безнең фото рәсемгә төшәбез икән, безнең гомергә инде 3 альбом. Алмазның үзенә, мине күзенә, безнең Рамилә белән аныкы баланың күзенә төшенә язган зур альбомга ябыштырып барабыз. Фотоны 3-не ясатам мин. Һәрберсенә Алмазныкына да ябыштырам, монысына да, шебезгә дә ябыштырып барам. Чөнки менә бүген алар Алсу кияүгә чыкты, тормышка китте, ул альбомнарын Кызылтышлар барысында алып китте аларның үзенекеләр. Ул фотолар бездә калмаска мөмкин бит. Шуңа күрә хәзер мөмкинлек бар. Ул фотоларын бөтенсендә ниттем мин ясатып бардым. Аннан соң менә узган елны таптым Девәни белән, әби белән бабайның фоторәсемнәрен, бабайлар фоторәсемнәр, аларны нидә фото салонга апарып ясаттым да альбомнарына ябыштырдым. Исемнәрен язып, бу синең бабаңның бабасы фәлән кеше дип шайтырып. Менә ул нәрсәне бүгеннән үк бирергә кирәк. Балачактан ук аларны тәрбияләү эшенә без инде бик нык игътибар бирәбез. Авылга алып кайтабыз, зиратларга алып барабыз, күрсәтәбез. Менә бу бабаңның бабасы кабере, менә шулай белеп калсын. Айрыша Алмазга күрсәтәм мин аны. Ул бит без китәбез дә онтылырга мөмкин. Менә балалар менә шул нәрсәне белергә кирәк. Менә шул нәсел җипләр, нәсел буыннарын югалтмас өчен күңелсез булса да зиратка барып та күрсәтергә. Яз көзен җыештыра кайтасың икән, күрсәтергә кирәк. Менә ул нәрсәгә. Гомумән мин ул нәрсәгә нык игътибар итәм. Эфирдә язмыш тапшыруы. Без бүген бик матур әңгәмә корып утырабыз. Кунагыбыз Рамис Сафин. Рамис әфәнде, сезнең инде гаилә тарихында менә тыңлап үттек. Бик матур мисал. Мин хәтта үземә дә күңел дәфтәремә язып куйдым. Карале, шулай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк дигән уйлар. Мин тагын бер кат инанам, чыннан да безнең тапшырык кысаларында тамашачылар үзләренә тәрбия өчен, сабак өчен бик күп әйберләр алалар. Чөнки бик уникаль кунаклар килә. Рәхмәт шушы матур идеяларыгыз өчен, матур традицияларыгыз өчен. Чөнки гаилә ул шушы кичкенә матур традициялардан тора да инде ул. Сез әйтегез, Ульянга университетны бетермичә китеп бардым дидегез. Нишлә болай булды ул? Активист, комсомол. Менә сиңа университетны ташла да китеп бар. Бу милли хәрәкәтнең шундый үсеш чорлары иде 80нче елларның азагы. Илебездә яңа җилләр исә башлагачтан инде Ульян дәүләт телевизионында татар, чуаш телләрендә татар тапшырулар ачып җибәрделәр. Һәм мине бер заман безнең деканыбыз Фларит Әхмәт Шагзам чакыра үзенә, Рамис син радиода практик үтәсең ди, безнең башка радиода үтүше юк. Бәлкем барып карарсың ди, нигә? Ульяновскида чакыралар практик үтәргә, барып бара ди. Ну, әйтеп куям, ала мишәрләр янына барасың, миңа саңнан үкерник булмасын, нәрсә дип әйтергә теләгәндер. Мин киттем практикаганда. Бер ай практика уздым һәм мине телерадио компания җитәкчелеге чакырды, әйтте, син безгә шадың, кал, синнән була, һәм аның өстенә менә решение обком партияның карары да бар, квартира бирү турында татар һәм чуаш тапшыру редакторларын чакырып, эшкә алырга һәм аларга фатир бирергә, семья составына карап дип. Мин үзем инде мөстәкыйль хәл итәргә уйламадым. Армияда кайткан булсам да әти әни белән кайтып сөйләшергә. Безнең апас Урта Балтай авылы Ульян белән Казан арасында 120 километр Ульянскига, 120 километр Казанга. Кайттым да сөйләштем әни белән. Алар миңа безгә кичкенәдән мөстәкыйльлек бирәләр. Улым, үзең беләсең, армиядан син кайткан җигет, үзеңә ничек эши, ничек җайлы дип уйлыйсың, шулай хәл иттеләр. Без риза кайсына да дип. Мин бигрәк тә кызыксындадыр инде квартира мәсьәләсе бит инде. Әлбәттә, торак мәсьәләсе. Торак мәсьәләсе иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Мин барып, аннан соң гариза яздым һәм мине тиз генә читтән торып уку бүлегенә күчерделәр Фларит Әхмәт эчендә һәм шулай итеп мин сентябрь айыннан шушы телевидениедә эшли башладым. Чишмә дигән тапшыру иде ул, миңа каршы чыгарылышы чыккан иде. Аны инде
туган тел дигән оешма оештырып җибәргән иде беренче тапшыруларны, һәм мин менә өченче тапшыруны мин башлап җибәрдем. Һәм беренче редактор булып инде. Гомумән анда иннан соң мин телевидение тапшырулар чыга башлагачтын, Өмет дигән татар газетасы чыга башлады, милли хәрәкәт тагын да күтәрелде әлбәттә. Ә сез гаиләгез белән киттегезме? Әллә ул вакытта өйләнмәгән идегезме? Юк, мин ул вакытта өйләнмәгән идем. Мин әле 3нче курста гына киттем. Мин анда 1 ел эшләгәннән соң өйләндем. Һәм инде безгә квартира бирергә кирәк. Бүген инде әйтергә ярый. Без инде аннары өйләнешкәннән соң хатыным йөкле дип әле без авылдан белешмәдә алып килдек больницадан. Шулай итеп біз 2 бүлмәле фатир эләктереп калдык Совет дәүләтеннән ул вакытта. Әгәр дә мин ул шундый белешмә булмаган булса, безгә 1 бүлмәле генә фатир булган булыр иде. Кемгәдер анда Чуваш редакциясе алды 3 бүлмәле, аның 2 баласы бар иде. Өмет газета редакторы Исхак өйләнмәгән иде. Анарга 1 генә бүлмәле фатир булды. Бөтенебез бер йортта, яңа йорттан безгә бирделәр. Телевидение ярак та түгел, бик әйбәт йортта біз шунда яшәп калдык. Шулай итеп, аннан соң мин 1 елдан соң өйләндем инде. Менә мишәрләр ничек кабул итте соң? Фәрит әфәнденең сүзләрен әйләнеп кайтса. Һәр вакытта да сорыйлар миннән, ничек соң сезне мишәрләр кабул итте Казан татарын дип. Бик әйбәт. Беләсез, мишәрләр шулкадәр зирәк булган халык, алар милләт җанлы, татар җанлы, алар әгәр дә фамилия татарчаны күрсә, якларга тырышалар, аларга булышырга тырышалар. Мен 32 ел алар белән яшәү дәверендә аңладым. Аннан соң шунысы белән дә шады. Кай вакытта үзем дә бераз хәйләкәр булгандыр инде. Аларның диалекталь сүзләрен әйткәлеп җибәрәсен, шунда тапшыру барышында. Эшне, картоф дигән сүзләрне чыкындырып җибәрәсен инде. Аларның арсын әле урамда күр. Вот безнекен әйләнә башладың, безнеңчә сөйлә башладың, син бер аткаем дип шулай итеп йөриләр һәр вакытта да. Менә шулай күрә. Әлбәттә, ул шуннан да шулай. Үзеңнең бер сүзең якын сүзеңне ишетсәң, ул рәхәт булып китә. Менә бит Путин Казанга килә дә татарча тәрҗемә исәмсез дип әйтә, сөйли, безгә бит әйбәт шылтыратып, кул чабып рәхәтләндереп. Монда да йөслек, картоф шундый сүзләрне әйткәлеп җибәрәсен дә, әкрененә кирип киттем. Мен аралашырга ярата торган кеше, мин кеше белән миңа бер хатын әйтә, шайтан белән дә ортаклык табасың. Шуңа күрә мин теләсә кайсы кеше белән, теләсә кайсы компанияга кирсәм дә, борын күтәреп йөргән кеше түгел, һәрберсе белән уртак тел табып, сөйләшәм, дуслашам, озак елларга кадәр дуслашып йөри алабыз. Хәзер ничә ел була инде сез, димәк, Ульян өлкәсендә менә шушы милли, мәдәни юнәлешне үстерүдә? 32 ел безнең Ульяновскага килгәнебезгә, автономиядән инде мин 2006 елдан бeri аның рәисе булып эшлим, автономия эшчәнлегенә. Иң беренче нигез ташларын салучы ул безнең бик танылган кеше, профессор, бүгенге мәрхүм Азатов Курчаков иде. Ул нигез салды, шуңа күрә автономияне төпле утырадыр да дип уйлыйм мин. Бүгенге көндә Аллага шөкер автономияне безнең Ульяновск автономиясын без бик шундый югары дәрәҗәгә күтәрдек. Мактанып әйтеп түгел, минем эш кенә түгел, ул иҗтимагый эш, бергә эшли торган, бөтен безнең команда эшли торган эш, безнең президиум әгъзалары эшли торган эш. Без 2016 елда Федераль татар автономиясе карары белән Россиянең иң яхшы татар автономиясе дигән исемгә лаек булдык һәм акчалата премия белән бүләкләндек без. Ул акчаны без һәйкәл куярга тоттык. Аннан соң моннан 2 ел элек безнең өлкә губернаторы өлкәдә генә түгел, Россиядә дә беренчеләрдән булып тора, мин уйлыйм. Безнең автономияне халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләде. Иҗтимагый оешманы безнең бүген флагыбызда татар мәдәният үзәгендә халыклар дуслыгы ордены эленеп тора. Бу бит юктан гына бирелмәгән. Безнең бик зур актив эшчәнлек алып барабыз. Теге кем әйтмешли, җырлап, биеп, уйнап, килеп кенә йөрмибез. Әлбәттә, шуннан да автономия тормышын җырлап, бию белән генә бәйләп калдыралар. Күп кеше шулай дип уйлый, концертлар җырлап, бию күңел ачу дип генә уйлый. Юк, әлбәттә юк. Аны әгәр дә эшлисең килсә, күп кырлы итеп алып барырга була. Без китап чыгару белән дә шөгыльләнәбез. Менә стилгә куелган шуның кайбер китаплары, аннары фәнни-гамәли конференцияларда узарабыз, төрле форумнарда узарабыз. Балаларга бит әле телне өйрәтү буенча сезнең бит әле мәктәпләрдә эшләп килә. Мәктәп, аннары соң Димитр Горшин татар мәктәбе ачылдыгы Булат исемендә, анда бүген эләгеп булмый, анда конкурс нигезендә кабул итә балаларны. Хәтта башка милләт балалары да килергә тырышалар. Гомумән эшчәнлек күп тармакта алып барыла. Әле күптән түгел генә бит әле сез Шаян ТВның филиалын да ачтыгыз бит әле Дмитровградта, ялгышмасам шулай дип. Барсында беләсез. Чынлап та иң беренчеләрдән булып, менә без Шаян ТВ каналының Ульяновскида филиалын ачтык. Шушы Дмитровградтагы Аплатка исемле татар мәктәбендә бик әйбәт кенә эшләп китте, Аллага шөкер. Бу нәрсә белән торганда инде теге филиал ачу дигән сүз ул безгә аппаратура, безгә штат бирделәр дигән сүз түгел.
Бу штаттан тыш, балалар үзләре эшлиләр. Алар бит һәр бик җанлы бит. Телефонга төшердең, чара бара, телефонга төшердең, Шаян ТВга җибәрәбез. Алар аны кулланалар төрле үзләренең тапшыруларында. Әлбәттә, мөмкинлекләр хәзер күп эшләгенә. Беренчедән Рамилә Сахабутдин белән без бергә укыдык университетта. Шуңа күрә ул миңа әйтте, ул теләкне, шундый теләгегез юкмы ди. Мәтәм рәхәтләндерде, килегез дип, менә шуңа без аны ачып җибәрдек. Бүген балалар рәхәтләнеп эшли. Ул бит менә телне саклауга тагын бер адым. Алар аны тавыш яздыралар, татарча музыкалар сайлыйлар, бөтенсендә. Шуңа күрә иҗади яктан үсәр өчен дә балаларга бик әйбәт нәрсә булды ул Шаян ТВның менә шушы Ульяновскидагы, Димитровградтагы филиалын ачу. Бик күп китаплар чыгарабыз дидегез. Бүгенге көндә гомумән китап уку культурасы киме барган вакытта китап чыгару ул әлбәттә аңа игътибар да булырга тиеш китапка карата. Китап белән китап арасында аерма бар. Сүз дә юк. Сез күбрәк нинди юнәлештә? Менә күрүемчә, РСФСРның халык артисты Габдулла Шамуковка багышланган китап бар монда. Һәм тагын нинди юнәлештә сезнең китаплар? Менә Замира сез дөрес алдык, чынлап та менә без үзебезнең китаплар чыгарганда, беренчедән җирле язучыларның әсәрләрен җыеп, Өмет газетасы базасында бастырабыз. Бүгенге көнгә кадәр инде 100дән артык китаплар басылып чыкты менә шушы 30 ел эчендә. Без аннан соң соңгы елларда игътибар итә башладык татар авыллары тарихына. Җирле шәхесләргә, үзебезнең Ульяновск өлкәсендә Сембер төбәгендә туып үскән данлыклы шәхесләргә багышлап китаплар чыгара башладык. Менә сезнең кулыгызда шул китапларның берсе театр елында чыккан иде 19 елда СССРның, РСФСРның, ТАССРның һәм Башкортстанның халык артисты, язучы, тәрҗемәче, укытучы, галим Габдулла ага Шамуков турында бу китапны җыеп чыгардык. Әлбәттә җиңел түгел, менә бу китапка конкрет килсәк инде ул аны чыгаралнан мин Камал театрына килдем, Тинчурин театрына килдем, анда артистлар белән очраштым һәм аларның истәлекләрен монда бер кайда кергән истәлекләрен җыеп бирделәр, язып бирделәр миңа алар. Менә шул истәлекләрне җыеп чыгардык, без аны презентациясын ясадык. Татарда бит күренекле шәхесләр күп, ни өчен Габдулла Шамуков? Ни өчен Габдулла Шамуковны алдык? Чөнки Габдулла Шамуков безнең Чардаклы районы Әсән авылында туып үскән, шунда укыган Ульян өлкәсендә. Шуңа күрә менә шушы китапны чыгарга уйладык та без. Габдулла Шамуковның күптән түгел генә 110 еллыгы иде, шуңа багышлап без әлеге китапны җыеп чыгарга булдык. Яңа гына фотографияларын бирделәр безгә Камал театры артистлары һәм аның музей директоры Луар Шакирҗан бик күп ярдәм итте әлеге китапны чыгаруда. Әле менә карап чыктым, шуннан да тәрҗемә шигырьләре бик кызыклы гына. Башка юнәлештә, тагын нинди юнәлештә китаплар? Беләсез, безнең Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Менә шул 67 татар авылының тарихын язу, аны китап итеп эшкәртү буенча без үзебезгә бурыч куйдык. Мәгълүм булганча, моннан 4 ел элек Бөтендөнья татар конгрессы төбәкне өйрәнүчеләр советын оештырды һәм бу безгә бик зур нык ярдәм итә. Менә шушы советның тырышлыгы белән бездә менә шушы эшкә алындык. Һәм менә бу 67 татар авылының бүген инде 30 турында татар телендә яисә рус телендә китаплар басылып чыкты. Менә минем каршыда Иртуган авылы турында бара, Габделҗаппар Кандалыйның туган авылы бит инде ул. Менә шулар турында без китап чыгарабыз. Мин һәр вакытта да әйтәм, нигә төбәкне өйрәнүчеләр форумында авылда 4 җир бар икән, аның турында дәфтәр калныгына булса да без китап калдырырга тиеш. 100 тираж белән чыга икән, 100 елдан соң аның 50-се библиотекаларда, китапханәләрдә калса да безнең өчен инде зур эш булып саналачак. Шуңа күрә тырышабыз да без. Китап чыгару татар авыл турында, аны ул паспорт итә дигән сүз. Шуңа күрә менә бу эшне бик нык алып барабыз. Әлбәттә, ул бит инде аны кем эшли? Язучылар юк бездә. Без бу эшкә җәлеп итәбез пенсиядәге укытучыларны, мәдәният хезмәткәр, мәгариф хезмәткәрләрен, алар бит инде авыл тарихын күп беләләр, читтә яшәүче авылдашларын, аларны җыябыз, өйрәтәбез ничегрәк башларга, ничек кайдан тотынырга, документлар белән ничек эш итәргә, архивларга ничек керергә, менә шулар алар җыеп эшләп чыгаралар. Урынлы сораутыга акча кем җыя дип. Соңгы елларда без китап чыгарга акчаны былай эшли башладык. Китап чыкканчы һәр бер йорт авылдагы, әгәр дә ул авылда бер терлешмәкәр булмаса инде, һәр бер йорт 1000-2000 сум акча бирә. Китап чыкканнан соң шул акча хисабына без аларга шушы 4-5 китапны да бирәбез, үзләренә түләүсез инде сатып алалар, килеп чыга инде ул. Әмма ләкин ул безгә китапны бастырып чыгару өчен бер стимул булып тора, рәхәтрәк акча бар дигән сүз безнең. Шуңа күрә без бу эшне алга да дәвам итәчәкбез, чөнки татар авылларының тарихы язылып калырга тиеш. Менә инде уникаль басма каршыбызда ята Татары Симбирского Ульяновского края. Ул беренче мәртәбә энциклопедия басылып чыкты. Моннан 7 ел элек 1000 тираж белән. Бүгенге көндә без аның инде 2нче томын әзерләп ятабыз. Бергәләшеп, әлеге дә баягы менә теге кем әйтмешли, на общественном началах. Үзебезнең
активистлар, автономия әгъзалары, авыллардагы шушы укытучылар, мәгариф, мәдәният хезмәткәрләре тырышлыгы белән мәгълүмат җыйдык. Беренче томы чыкканнан соң, Замира, бик күп хатлар килде. Шалтыраталар, менә бу кермәгән, бу төшеп калган, менә моны кертергә кирәк иде. Без әйтәбез, китерегез безгә дип китерделәр һәм инде менә икенче басмасы аның моннан тагын да калынрак булып чыгара ала бирсә, ноябрь айларына без аны инде типографиядан алырбыз дип уйлап торабыз ала бирсә. Аның тәкъдир итү кичәсен ясыйбыз без. Һәр вакытта гомумән бездә китап чыгуга без аны халык белсен өчен зурлап бәйрәм ясыйбыз. Укучыларга тәкъдир итү кичәсе дип. Авторларны чакырабыз, бүләкләйбез, аларга рәхмәт хатларын бирәбез. Һәм шушы китапның нәрсә турында барганлыгын белер өчен оештырабыз да. Һәм һәрбер китапны да авыллардагы китапханәләргә бүләк итәбез, таратабыз. Аларда һәрбер китапханәдә берәр данәдә булсын өчен. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Рамис Сафин, Ульян өлкәсенең мөхтәрәм шәхесләренең берсе. Сез бик күп кырлы талант иясе. Менә бу гармонны күргәч, сорау туа, сез уйныйсызмы? Сезнең гармонны? Замира кызганычка каршы күп хезмәтләрен, күп эшләрне белсәм дә, ирәнә алмадым гармонда. Мин кызыгып карыйм, көнләшеп карыйм нигә гармон уйнаучы кешеләргә. Һәр вакытта да менә кая мәҗлескә барсам да, бу минем әтиемнең, мәрхүм әтинең гармоны. Хәтеремдә ул моны ясаткан иде. Мин укырга кергән ел, димәк, инде ул 72 елда ясаткан булып чыганы. Мин хәтерим кем ясаганы сөйлиләр иде. Казанда җин гафияте ясаткан дип, аның кушаматы булган җин гафияте дип. Менә ул истә калган, менә шушы сүзне әти аны гармонда уйнаштырган иде. Алай гына да түгел, төрле бәйрәмнәргә чакыралар иде. Авылда берничә гармончы бар иде, Италияда уйнаучылар, шулар белән гармонда уйныйдыр. Сабанту бәйрәмнәрендә. Инде әти вафат булганнан соң авылда җырттан мин аны алып килдем Ульяновскига. Минем ул безнең бакчада уртасында бик матур зур беседка бар. Һәм шуның төр башына мин аны элеп куйдым. Ул шунда һәр вакытта да әтинең телефоны торанда, идәге телефоны һәм шушы Итальян гармон. Мин шушы гармонны күргән сайын Айдар Галиевның менә гармон дигән җырын искә төшерәм. Һәр вакытта да әйтә, әти дә юк, инде гармон да юк, инде әти дә юк дигән кебек. Менә һәр вакытта да моңнары калды күңелдә. Менә миндә дә нәкъ шул ниләр истә кала. Әтине уйнаганнар бүген дә хәтердә кала. Аннан соң менә телевизорда эшләүгә күрә минем әтинең язмалары бар, Аллага шөкер. Уйнаган моментлары, идея төшергән моментлар, балалар үскән моментлар. Шуңа күрә әтинең менә шушы истәлеге калды бездә, Аллага шөкер, бик матур гына сакланып тора. Күптән түгел апастан музейдан Рамис абый шалтыраткан иде, әтиеңнең гармонын безгә музейга бирә алмассыңмы? Бездә инде 30дан артык гармон бар, авылдашларыбызның, райондашларыбызның дип менә уйлап торам. Бәлки мен аны музейга да кайтып тапшырырмын. Саклансын анда. Бүген безнең шундый да җылы, шундый да үрнәк әңгәмә дип әйтергә, ничек үрнәк, чөнки үземә бик матур идеялар җыеп утырам. Шул ук гармонны саклау гына дип әйтәсеңме? Шул ук менә шушы баланы беренче оек башларын саклау дисеңме? Ул бит чыннан да гаилә традициясе. Гаилә традициясе һәм бөтен нәрсә гаиләдән башлана. Әгәр дә гаиләдә андый традициялар юк икән, безнең балаларның үзләренең балаларына җиткердәй башка берсе булмаячак. Безнең татар халкын, татар милләтен һәм гомумән шушы телебезне саклау юнәлешендә өлеш кертүчеләр, хезмәт куючылар арасында сез үзегезнең урыныгызны алып торасыз. Чөнки зур хезмәт куючы шәхесләрнең берсе шушы шәхесләр арасында дип әйтер идем, Ульян өлкәсендә бигрәк тә. Һәм тагын нинди эшләр башкарырга кирәк һәм нинди планнар белән яшисез сез менә шушы юнәлештә? Планнар дигәндә алар күп инде. Безнең сабан туйлар уздыру ел сайын уздырылып бара. Без 4нче мәртәбә менә сабан туй уздырырга җыенабыз, Алла бирсә, киләсе елга. Аннан соң менә безнең белән эшләде 16 ел буе губернаторыбыз Сергей Иванович Морозов. 16 ел һәм 16 ел буе безнең һәр хәрәкәтебездә катнашты. Безнең идеяларны һәр вакытта да хуплап торды. Безнең белән эшләде. Әле хәзердә без менә ике туган шикелле аралашып яшәп WhatsApp аша нинди чараларыгыз була, мин килер идем дип. Мин нәрсә әйтәсе килә, төбәкләрдә татар милли хәрәкәтен үстерү һәм нәрсәгә дә булса ирешү өчен урамга чыгып яшел флаг селкеп йөреп, яисә машина йөрешендәге юлларны каплап кына ирешеп булмый. Бар тик мәшә матур өстәл артында янәшә утырып, властьлар, хакимият белән дус яшәп кенә ирешеп була дип уйлыйм мин. Менә монда ирешкәнбез икән соңгы елларда күп нәрсәгә. Бу шәхси аралашу, шәхси дуслашу дан гына барлыкка килгән әйберләр. Губернатор белән, менә алар бит
Россияда да 84 кеше, 86 кеше генә. Менә шул кеше безнең татар тормышы белән кызыксынып яшәрлек дәрәҗәгә җиткергәнбез икән. Димәк, без нигә лаеклы шул нәрсәгә? Бу җитәкченең үзеннән дә торадыр дип уйлыйм. Чөнки әгәр дә синең төбәгеңдә теге яки бу милләт күпчелек тәшкил итә икән, һәм син аларны инкар итеп яисә син аларга игътибар бирмичә булдыра алмыйсың. Ул бөтен төбәктә алай түгел. Менә мин үзебезнең хезмәттәшләр белән сөйләшәм, кайчакта менә башка төбәкләрдән килүче автономия рәисләре. Юк, безгә губернатор киләме, безгә начальник отдел килсә дә ярый Сабантуйга, без шуңа риза булабыз диләр. Бу килә. Монда мин тагын бер нәрсә әйтәм. Мин нәрсә әйтәсем килә, монда бер генә капкага уйнарга ярамый. Губернатор безгә ярдәм итә, без аларга ярдәм итәргә тиеш. Ни өчен? Сайлауларда, без сайлауларда, менә татар авыллары дип әйттем бит, 67 татар авылы. Ничә мәртәбә ул 4 мәртәбә сайлауда катнашты. 4 мәртәбә сайлауларда да аның өчен безнең татар авыллар башка авылларга караганда, башка милләт яшәүче авылларга караганда 83-93%-ка аны яклап тавыш бирәләр иде татар авыллары. Сайлау узганнан соң мин татар авылларын сайлап алып, һәрберсен губернаторга язып информирую дип язып бирәдем. Белеп торсын, безнең татар халкы аларга ничек ярдәм иткән. Ул бит шуңа күрә ике капкага уйнарга кирәк. Һәр вакытта кунак ашы кара каршы диләр. Шуңа күрә ул да безгә җавапсыз булып калмый. Күп нәрсәгә ирештек. Мәктәп ачтык без ул алганда. Татар мәдәният үзәге бирде ул безгә. Менә Ульяновск филиалын ачтык, менә бу тыйны Яңа Гасыр каналының. Бар тик шушы Марузовның нин аркасында гына булышлык аркасында мин аларда киңәшче булып эшләдем 3 ел. Һәм шул вакытта мен шушы тыйнлы каналның без филиалын ачу бәхетенә ирештек. Мен аларга сорадым да. Яз хатты мин подпишу диде дә, мин икенче көнне мин ханымчымны хатны җибәрдек һәм менә бер атнадан Миләүшә Айтуганов килеп шушы безнең филиалны ачтымнан 10 ел элек. Ул да бит менә шәхси мөнәсәбәт булган кара 10 ел әле филиал эшләп килә. Анда бик күп саны китсәң, безнең ярдәм, аның ярдәме. Башка милләт кешесе булса да. Әлбәттә шулай. Тапшырубыз инде кергән ахырына якынлаша. Ни кызганыч, шушы урында тамашачыларыбызга әйтәсе сүзләрегез бардыр бәлкем. Бу уңайда мин әйтерем шуны, безгә бердәм булып яшәргә кирәк. Безгә кайчакта бердәмлек җитми. Бездә милләтебездә хөсетлек дигән нәрсә бар. Менә шул нәрсәне ташларга кирәк. Горур бик булмаска кирәк. Без кирәк урында горур була алмыйбыз. Кирәкмәгән җирдә горур булып йөрибез. Менә шулардан безгә ваз кичәргә кирәк, шул нәрсәләрдән. Безнең мөмкинлеге бар икән, аны күтәрергә кирәк. Сәләтле бала бар икән, аны ярдәм итәргә кирәк. Сәләтсезләр албай да күтәрелә. Менә шул вакытта гына без башка халыклар алды. Мин әйтер идем, менә Татарстаннан читтә яшәүчеләр турында. Бигрәк тә ул безгә кала, читтә яшәүчеләргә. Без башка милләтләр алында яшибез, арасында яшибез. Без үзебезнең бер кичкенә генә начар эшебез белән дә үзебез турында начар фикер уятырга мөмкинбез. Мин һәр вакытта әйтәм, автономиянең елга бер мәртәбә җыела торган 200 кеше залда башка милләтләрдән яхшылыкны алып, аны үзебезгә алырга кирәк, күңелебезгә сеңдергә кирәк дип. Менә шул чакта гына безнең белән салнашачаклар, безнең белән исәпләшәчәкләр. Һәр вакытта да бит әйтәләр менә, нинди генә җил булса да, калын урманда үсүче нәзик агачында җил бегә алмый дип. Менә без бергә булганда гына, бердәм булганда гына, менә халык булып һәм Россиядә икенче милләт булып калачакбыз. Шулай. Бик дөрес фикер. Бик дөрес фикер. Аңлаган кешегә аңларга мөмкин. Бердәмлектә көч дигән сүз никадәр баналь яңгыраса да, ләкин аның мәгънәсе бик тирән. Рәхмәт сезгә. Сез бик эшлекле кеше һәм йөрәк араларны якын итеп, үзегезнең фикерләрегез белән, матур традицияларыгыз белән, уйларыгыз белән бүлешкәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Бар тик уңышларына телибез, тамашачылар миңа кушылалардыр дип уйлыйм. Исәнлектә очрашыйк. Инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен. Нәкъ бер атнадан күрешербез иншалла. Очрашканга кадәр исән сау булыйк.